Әссәламәгаләйкем, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта эш беткәч уйнарга ярый. Татарстанның алдынгы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре уңыш бәйрәменә җыелды. Эш шартлары уңай, хезмәтебезне бәялиләр, эшлисе генә килеп тора. Татарстан Республикасының ат казанган терлекчесе Әлфинур Хәйруллина белән әңгәмә. 9 айлык эшчәнлеккә нәтиҗә һәм кышлатуга бурычлар билгеләнде. Терлекчеләрнең зона киңәшмәсеннән безнең репортаж. Авылларны яңа кибетле итү программасы дәвам итә. Чираттагы яңа төзелгәне Арышхазда авылында ачылды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Бу атнада республиканың авыл хуҗалыгында югары күрсәткечләргә ирешкән алдынгыларны җыеп хөрмәтләделәр. Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә узган уңыш бәйрәмен авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре кырлардан җыелган 4 миллион тоннага якын ашлык белән каршылый. Бу санга бөртеккә суктырылган кукуруз да кергән. Сөт җитештерүдә үсештә. Ел дәвамында 2 миллион 263 мең тонна сөт савыла. Быел тулаем җитештерелгән продукция 320 миллиард сумга җитәчәк. Аграр министр Мурат Җаббаров шушы саннарга ирешүдә хезмәте кергән һәркемгә олы рәхмәтен җиткерде. Уңыш бәйрәмендә тармак ветераннарын, ат казанган исемнәренә лаек булучылар Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов кулыннан бүләк алды. Рөстәм Нургали улының авыл хуҗалыгына күрсәткән төпле игътибары, саллы ярдәме белән республиканың агросәнәгать комплексы илебездә алдынгы төбәкләрнең берсе. Быелгы уңыш бәйрәме мизгелләрен Гүзәл Хөсәенова күреп кайтты. Татарстан башка өлкәләрдәге кебек авыл хуҗалыгында да яңарышка омтыла. Мисал өчен, быел гына техника яңартуга 1 миллиард 700 миллион сум акча юнәлтелгән. Агымдагы елда 2100 гектар мәйданны сугарулы иткәннәр. Республикабыз игенчеләре 3 миллион 790 мең тонна икмәк, 1 миллион 200 мең тонна бәрәңге һәм яшелчеләр җыеп алган. Сөтчелек өлкәсендә дә нәтиҗәләр куандыра. Татарстанлылар бер сыердан уртача 8000 кило сөт савалар. Мондый җитештерүчәнлек ел ахырына сөт күләмен 2 миллион 263 мең тоннага җиткерергә мөмкинлек бирәчәк. Болар әле Татарстанның аграр тармагында ирешкән нәтиҗәләрнең бер өлеше генә. Мондый күрсәткечләргә ирешүдә бүген Казан Экспога чакырылган алдынгыларның хезмәте зур. Кадерле дуслар, сезгә тырыш хезмәтегез өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, эшегездә һәм шәхси тормышыгызда зур уңышлар. Гади сыер савучымы ул, игенче яки белгечме, җитәкчелек итү белән мәшгульме, безнең табыннарның мул булуы нәкъ менә аларның тырышлыгы нәтиҗәсе. Ветеринарный академияне бетергәч, армия сафларында хезмәт иттем. Аннан птица фабрика, кошчылык фабрикасында эшләдем 12 елдан артык. Аннан шушы ветеринарный врач булып эшләдем инде үзебезнең шәһәрдә. Бүгенге бәйрәмгә чакыру инде ул минем хезмәт кенә түгел, безнең инде хуҗаларның тырышлыгы аркасында килеп чыккан әйбер. Алар шушы дәрәҗәне күрә белеп, миңа шундый бүләк тәкъдим иткәннәре өчен аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә, үземнең руководительләргә дияргә кирәк инде. Нәселләре белән тормышларын авыл хуҗалыгына багышлаган гаиләләр дә аерым хөрмәткә лаек. Шундыйларның берсе Лаеш районы фермерлары умартачы булып танылган Зариповлар гаиләсе. Мәскәүдә булып узган Алтын көз күргәзмәсендә аларга иң яхшы фермер династиясе исеме бирелде. Бүген әти-әнисе белән кечкенәдән үк умарталыкта үскән Казан аграр университетында белем алучы уллары Газиз дә бәйрәмгә килгән. Башта кечкенә чактарак инде әзрәк куркынычрак иде, шул умарталар белән эшләргә әзрәк кыюлык җитми иде. Аннан соң инде өйрәнеп киттем, үземә бик ошап китте шул эш. Аннан соң инде минем ата-бабаларым да шушы эштә эшлиләр инде. Һәм шушы эшне дәвам итәргә дип инде мин үзем дә үземә шундый максат куйдым. Бу безнең шулай гаиләне чакырып, шундый дәрәҗәдә бу минем өчен бик горурлык тудыра инде бу миндә. Туган ягына тугры булып калган тагын бер шәхес Илгиз Хәйруллин. Ул Әтнә районында туып үсеп, инде 35 ел дәвамында Ленин исемендәге нәсел хуҗалыгын җитәкли. Бүген ул Татарстан Республикасы алдынгы казанышлар өчен ордены белән бүләкләнде. Шушындый җыенда хуҗалык җитәкчесен дә республиканың иң зур бүләге белән бүләкләү ул минем өчен генә түгел, күпчелек җитәкчеләр өчен дә бик куанычлы, күркәм хәлдер. Мин үзем дә ул хәлдә теге эшләгән дәвердә ниндидер бүләккә өмет итеп эшләмисең бит инде аны. Менә неожиданный сюрприз шикеллерәк килеп чыкты. Мин, әлбәттә, бик шат. Хезмәтемне дә күрсәләр, бәһаләсәләр, ул тагы да дәрт өсти үзеңә дә, эшеңә дә. Бүген авыл хуҗалыгында хезмәт куючылар арасында махсус хәрби операциядә катнашкан егетләр дә бар. Авылдашлары безнең өчен азык-төлек куркынычсызлыгын кайгыртканда, алар илебезнең иминлеге өчен көрәшә. Кыскасы, уңыш бәйрәме бер елны да җиңел генә бирелми. Монда һава шартларына да җайлашырга туры килә күп вакыт. Күмәк көч таләп иткән хезмәтне башкаручыларның һәр кайсын саулык, сәламәтлектән аермасын Ходай. Уңыш бәйрәмендә бүләкләнүче алдынгылар арасында Мамадыш районы Кече Кирмән авылында яшәүче Әлфинур Хәйруллина да бар иде. Аңа Татарстан Республикасының атказанган терлекчесе дигән мактаулы исем тапшырдылар. Әлфинур ханым 1987 елда фермага эшкә килә. Сыер саву белән беррәттән бозау карарга да туры килә аңа. Күмәк хуҗалыклары таркалганчы үз авыллары фермасында хезмәт куя. Аннан соң районда зур азык-төлек программасы дигән җәмгыять оешкач, сыер саварга сөтчелек комплексына күчә. Иң мөһиме, эш шартлары уңай, хезмәт хакын вакытында җитәрлек итеп түләгәч, куанып эшлибез, ди Әлфинур ханым. Алабугадан кайтышлый без дә алдынгы сыер савучының хәлен белеп чыктык. Әңгәмә барышында яңгыраган төп фикерләрне сезгә дә җиткерергә булдык. Анда барда яңача инде сменалы эш, сыерлар күп, монда колхоздагы кебек түгел. 2 көн эшлибез, 2 көн ял итәбез, кабат 2 төн эшлибез, тагы 2 көн ял итәбез. 15 көн чыга инде аена. Хезмәт хакыннан гына түгел, эш шартларыннан да канәгать бүген Әлфинур Хәйруллина. Вахта машинасы өйдән килеп ала, кайтарып куя, юл ераклыгы сизелми дә ди. Ашау бушка ашаталар, 3 тапкыр. Обедта второй да, первый да була, компотлар, салатлар, кичкә тагы ужинга ашау әйбәт. Ну, элеккеге чагыштырып караганда эшләмәслек түгел инде ул. Юк, эшләмәслек түгел, бик рәхәт, Аллага шөкер, эш урыныбыз. Акчасын 2 тапкыр түлиләр айга. Җитәрлек акчабыз. Акча күрдек шунда эшли башлагач. Колхозлар вакытында бит инде авыррак иде. Акча ягы авыррак иде. Эше җиңел булса да, акчасы нирәк булды. Хәзер инде яшь кешегә анда да эше авыр түгел. Безнең бит инде хәй яшь тә бара, без барганда әле безгә эш җиңел иде. Яшь вакытта колхоз акча бирми дип тормадык, абзар тутырып мал асрадык. Өстәмә акча кереме иде ул безгә. Хәзер сыерларны бетердек инде. Бозаулар гына асрыйбыз дип дәвам итә сүзен Әлфинур ханым. Комплекстагы сыерлар да җитәрлек бит. Аларның һәр кайсын элеккеге кебек исемләп тә белеп бетерә торган түгел хәзер. Юкса, кайсы сыерның күпме сөт биргәне экранда күренеп торса да. Аны бары белеп бетереп булмый. Ул бит 3600 сыер. Аны каян белеп бетерәсең? Ул бер көн бер төрлесе керә сиңа, бер көн бер төрлесе керә. Без инде бер анда 2 зал, берсендә сава 3 кеше, берсендә 4 кеше. Менә бу 3 кеше сауганда эшлим инде мин хәзер 10 еллап почти теге олы залда әз генә эшләдем. 1200 сыер савабыз инде 3 кешегә, теге залда савалар 1800, 4 кешегә савалар инде анда. Заманча комплекста сыер саву 6 сәгать дәвам итә. Аннан соң юу, чистарту эшләре. Ял итәргә дә вакыт кала, ди Әлфинур ханым. Иң мөһиме, аның хезмәтен вакытында күрә, бәяли белгәннәр. Менә бу мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылган бүләкләрнең бер өлеше генә әле. Уңыш бәйрәменә бер барганым бар, авылда эшләгәндә мәрхүм Фаргат абый алгач колхозыбызны. Шул җибәргән иде күп сөт савучыны дип. Ул вакытта да күп сөт саудык инде, кеше группалары да савадыр ек. Кеше юкта дип тормадык инде. Ул вакытта да барып кайттык, Аллага шөкер. Монда эшләгәндә дә инде Сабантуйда да бүләкләп торалар. Өйдә кеше булгач бик рәхәт эшләү, тынычлап чыгып китәсең, бер кайгысыз тынычлап кайтып керәсең өйгә. Ире Зөфәр абый белән 2 бала тәрбияләп үстергән алар. Хәзер улы да, кызы да үз гаиләләре белән шәһәрдә гомер итәләр. Ял көннәрен, бәйрәмнәрне көтеп ала Хәйруллиннар. Чөнки оныкларыбызны бик яратабыз диләр. Зөфәр абый да гомер буе авыл хуҗалыгында хезмәт куйган. Хәер, әле дә авылда иң кирәкле кешеләрнең берсе ул. Ну, яратып эшләдем бит врач булып. Әле дә эшлим. Әле дә хуҗалыкка йөрим. Шәхси хуҗалык. Әйе, шәхси хуҗалыкка йөрим, әле дә эшлим. Чакыралар. Чакыралар. Кемнең сыеры? Колхозларында бигрәк тә әйбәт әле, ул колхозда. Бетте дә инде колхоз, пенсиягә дә чыктым инде. Инде авылда да сыер бетә диләр бит инде, хәзер бик күп калмый. Җитә безгә, безгә җитә. Күп түгел инде безнең авылда. Менә мин үземдә генә әле 4 баш, 2 тана, 2 үгез асрыйм. Ел саен шулай. Шунсыз булмый. Авылда терлек асрауның бер авырлыгы да юк хәзер дигән фикердә Зөфәр абый. Тик менә терлек азыгын гына сатып алу яклы ул. Мин сатып алу ягында әзерләгән шикул белән. Лучше 300 кыйбатка бирмиләр аны. Шул бәягә чыга. Сыер сыер сөте үзен каплый. Фуражны да каплый әле ул. Кызыксынасызмы соң, күпмедән җыялар бу? 30 сумнан. 30 сумнан. Әйе. Әлбәттә, әйткән фикерең төпле булсын өчен, гамәлеңне башта эшләп карарга кирәк. Нәтиҗәсен күргәннән соң, ул фикерне дәлилләве дә җайлы бит. Бер 4 ел элек Рифат Мызгуллинны алып кайттык инде. Әйе, Ул силос. сатадыр ие. Ул әле отход. Силос базыннан түгел, сыерлардан чыккан нәрсә. Калган иде. Әйе, калган әйбер. Шуны бирәбез сыерга. Прямо 10 литрга якын сөт артып барды. Сразу артты сөтләр, сыерның сөтләре. Шундый анда бит бөтен микродобавкаларны 17 төрле компонент кына анда бит. Мин ул Кукмаранигенә шаккаттым карап утырганда. Мин әйтәм, шундый завод булса бездә дә ничек малны асрамыйсың инде. Әзер кормы китереп бирәләр. Ашат сөтен сдавать итә, сат акча түләп торалар шул сөттән. Бик файдалы ул. Кече Кирмән авылында яшәүче Хәйруллиннар гомерләрен дә, күңелләрен дә авыл хуҗалыгына багышлаган кешеләр. Алар үрнәгендә тормыш итүче яшьләр күбрәк калсын иде авылда. Эш урыннары юк дигән сүз, анысы сәбәп кенә. Юнәлешләр чиксез бит, тәвәккәллек кенә кирәк. Республика терлекчеләре елга 2 мәртәбә зона киңәшмәләренә җыела. Бу атнада Алабугада үткәрелгәнендә без дә катнаштык. Татарстанда сөт җитештерү күләме ел саен арта бара. Быел да узган елга караганда үсешне 6%-ка арттырганнар. Соңгы вакытта хуҗалыклар заманча сөтчелек комплекслары сафка бастыра. Билгеле инде, анда аз сөт биргән сыерларны кертергә ашкынып тормыйлар. Ә нәселле таналар кайтарту җаен эзлиләр. Шуның нәтиҗәседер, хәзер бер сыердан елына уртача 8000 килограммнан артык сөт савыла. Тик менә малларның баш саны кимү дәвам итә әле. Хәер, моның төрле сәбәпләрен ачыклап күрсәттеләр киңәшмәдә. Киләчәктә белгечләр киңәшенә колак салсалар, бу кимчелек тә хәл ителер мөгаен. Кечкенә үгез бозауларны сатмаска, үзләрендә симертергә, ат һәм сарыкчылыкка игътибарны арттырырга, терлек азыгын дөрес итеп баетырга өйрәнергә, азык әзерләү үзәкләре санын арттырырга дигән бурычлар да куелды терлекчеләр алдына. Киңәшмәдә яңгыраган фикерләрне киләсе видеоязмада анализларбыз. Терлекчеләрнең көзге киңәшмәсе яңалыкларга шактый бай булып чыкты. Ашату рационын дөрес итеп баланслаудан тыш, кечкенә фермерларның, вак хуҗалыкларның эшен цифрлаштыру буенча да ярдәм итәргә торучылар бар. Соңгысы белән Мәскәү компаниясе республикага быел гына килеп кергән. Бездәге зур агрофирмалар көтү, азык белән идарә итү программаларын күптән кертте инде. Эш нәтиҗәләре дә электрон рәвештә генә тапшырыла. Ә менә кечкенә хуҗалыкларга бу өлкәдә эш җитәрлек әле. Конечно, как всегда, не все готовы. Әлбәттә, һәрбер яңалык авырлык белән кабул ителә. Бигрәк тә 50-100 баш мал тоткан кечкенә хуҗалыклар моңа читенсенеп карый. Ләкин бу яңалыклар киләчәктә аларга һичшиксез ярдәм итәчәк һәм чыгымнарын да киметәчәк. Без кечкенә оешмаларга да, зурларына да барысын да аңлатырга тырышабыз. Кече хуҗалыкларны цифрлаштыру нидән гыйбарәт соң? Бу алар өчен нинди уңайлыклар тудыра? В первую очередь это сельскохозяйственный учет всех животных. Беренче чиратта бу авыл хуҗалыгындагы барлык хайваннарны үз номерлары буенча хәтта фото сүрәтләре белән теркәү дигән сүз. Бу ветеринария беркетмәләрен, ашату рационын, киләчәктә дәвалау планнарын төзү, шулай ук терлекчелек эшчәнлеге алып барганда килеп чыккан кыенлыкларны җиңүдә дә ярдәм итәр дип ышанабыз. Әлбәттә, терлекчелектә яңалык кулланмый торып кына күрсәткечләрне яхшыртып булмый. Татарстан сөт саву буенча Россиядә алдынгы төбәк. Тик менә мал саны кимү күренеше дәвам итә әле. Мөгезле эре терлек, ат, сарык саны кимегән. Кош-корт кына арту ягында, диде үз чыгышында аграр министр урынбасары Гөлүс Сәлим улы. Әйтик инде, сөт җитештерү буенча 6%-ка былтырга караганда үсеш бара. Ә инде әгәр дә терлек башына килгәндә, безнең мөгезләре терлек башы былтырга караганда кимрәк. Бу кечкенә бозауларга килгәндә һәм сыерларга килгәндә, монда инде безнең күбесенчә авыл хуҗалыгында менә бу күп сөт бирми торган авыру сыерларны алыштыру процессы бара. Бу сыерларны сатып, аларның урынына югары генетикалы таналар алып кайтала. Менә әйтик инде, безнең быелгы 14 мең баш тана алып кайтылды. Алар югары генетикалы һәм шуңа күрә бер сыер башына сөт саву ул югарырак былтырга караганда да һәм үсеш белән алып барыла. Без инде быелгы нәтиҗә белән 8200 килограмм бер сыер башына чыгарбыз дип торабыз. Киләсе елдан ат һәм сарык асрарга теләүчеләргә ярдәм арттырылачак. Министр урынбасары аерым районнарда 20 мең гектар көтүлек җирләре булуын да искәртте. Зур көтүлекләр ат һәм сарык асрау өчен Ходай биргән мөмкинлек инде алар. Икенчедән, яшь терлекләрне киметкән хуҗалык җитәкчеләрен дә бастырдылар. Алар бу күренешнең сәбәбен кечкенә үгез бозауларны сатып җибәрүләре белән аңлата. Быелдан аграр министрлык һәр хуҗалыкка үгез бозауларны үзләрендә симертүнең икътисади яктан отышлы булуын аңлатты. Бүгенге көндә итнең бәясе ул артып бара дип әйтик, һәм югары спрос иткә, һәм инде бүгенге көндә менә хуҗалыкларда яхшы технология белән эшләсәләр, монда инде югары привеслар да алалар, бу инде 1 кило, кило 200 көненә. Һәм дә моның симертү, ит симертүнең экономикасы бик югары дип әйтәбез. Хәер, август аенда без дә сезгә Арча районы Ашытбаш хуҗалыгының үгез симертеп хезмәт хакы түләүләре турында аңлаткан идек. Инде хуҗалыклардагы малларның баш саны кимү сәбәпләренә тукталыйк. Алабуга зонасына кергән кайбер районнарда терлек санын кыскарту 53%-ка җиткән. Яхшы эшләгәннәрендә бу сан 17%-тан артмый. Иң беренче малның үлеменә китергән сәбәпләрне ачыкларга кирәк ди белгечләр. Җитәкчеләр үзләре хуҗалыктан карарга тиеш. Аяк чире белән китә микән дип, маститлардан китә микән, халыктан да картаеп, калпатылмый микән дип. Шуннан соң уже ул нәтиҗәне карап, анализлап ясап, уже аңлап була. Например, аяк авырта икән, мәсәлән, я кирәк бригадалар чакыртырга, төяк чистартырга, чыгадыр маш кардыга, карда маш ташлар бардыр, пыяла бар, тимер-тымыр. Менә шундый анализлар ясасаң, ул киметеп була. Менә бар бит хуҗалыклар 17, 18, например, бит тоже китердек. Например, август мөслим 17%. Ел азагына хатлы чыкканда инде август мөслим шул 22%-тан чыга. Менә ул күпме экономия итә үзен ресурсларны. Авыру төрле чирләрне киметкән очракта хуҗалык артык тоналарны сата ала. Продукция күләме дә арта. Иң мөһиме, профилактика чараларын гына вакытында башкару мөһим. Хәзер бит сыердан күп итеп сөт саварга өйрәндек. Ә сөтле бикәнең гомерен озайту турында уйланмыйбыз. Халыктан да безнең инде сыерлар сөтне күп бирә башлады, үзегез күрәсез. 10 меңдән күбрәк бар, уже хуҗалыклар 14 мең бирә сөт. Менә инде бу сыер сөт биргәч, аңа бөтен аксымын да кирәк бирергә, бөтен майлыгын да бирергә кирәк, бөтен микроэлементын да бирергә кирәк. Уже менә ул моментларда, әгәр дә җитеп бетми икән, сыер сөт белән бирә организмдан, соответственно, сыерлар чирли башлый. Бердән ул коплатылмый башлый, икенчедән ул төяк чире ябыша. Шуның өчен аны профилактика обязательно үткәрергә кирәк. Ашату рационын тиешенчә байытырга һәм аның сыйфатын даими тикшереп торырга кирәк. Бу урында Алабуга районының Мир хуҗалыгын үрнәк итеп күрсәттеләр. Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов күптән түгел азык үзәкләрендә әзерләнгән азык белән авыл кешесе асраган малларны да тәэмин итәргә боерды. Бу авылда мал санын саклап калуның бер ысулы. Безнең бүгенге көндә республикада 52 карма үзәк эшләп килә инде. Бу инде күбрәге менә Кукмара районнарында, һәм дә моның яхшы нәтиҗәсе нәрсәдә, менә Кукмара районында, шул ук Балтач районнарында бар шушы азык үзәкләре, алар азыкны хуҗалык өчен генә түгел, ә инде шәхси хуҗалык терлекләреннән дә әзерлиләр. Аны моның зур күрсәткечләргә китерә. Менә Балтачта ашата башлагач кооператив, ул шәхси хуҗалыктагы сөт 7, 8, 9 литрга бер сыер башына артты. Әлегә иң күп азык әзерләү үзәкләре Кукмарада, Балтачларда калышмый. Аларны булдыру өчен көчле хуҗалыклар кирәк дип акланучы районнар да бар. Зур мәйданнарда җир эшкәртү белән шөгыльләнгән фермерлар да бу эшкә алынырга мөмкин әлбәттә. Эшне дөрес итеп оештыра белү генә кирәк. Зона киңәшмәсендә терлекчелек продукциясен арттыру хакында түгәрәк өстәлләрдә дә фикер алыштылар. Киләсе кышлатуга бурычлар да билгеләнде. Район авылларында элеккеге кебек зур кибетләр тотуның кирәге дә, файдасы да калмады инде хәзер. Шуны күздә тотып, республикада модульле кибетләр төзү программасы гамәлгә керде. Мондый кибетләр беренчедән җыйнак, икенчедән бөтен уңайлыклары да бар. Узган атнада шундый кибетләрнең чираттагысы Питрәч районы Арышказда авылында ачылды. Районда ул 5нче яңа кибет булса, республикада 145нчесе. Мондый кибетләрне халык ничек кабул итә? 2018 елда Питрәч районында кабаттан оешып эшли башлаган кулланучылар җәмгыятенең киләчәккә планнары нинди? Киләсе видеоязма әнә шул хакта. Бүген Питрәч районы Арышказда авылы халкы өчен зур бәйрәм. Монда күптән көтеп алынган модульле яңа кибет ачылды. Ул авыл кибете республика программасы ярдәмендә төзелгән. Районда мондый объектлар беренчеләрдән булып Тагаш һәм Богородский җирлегендә ачылган була. Ә бүген ачылганы Арышказда халкын сөендерәчәк. В республике вот таких магазинов. Республикада авыл кибете программасы буенча менә шундый 145нче кибет ачыла. Былтыр ул 136 иде. Быел тагын 9 кибет булдырдык. Бу Татарстан Республикасы рәисенең авыл җирлегенә бик зур ярдәме. Башка төбәкләрдә андый программа юк. Арышказда авылында моңарчы кибет эшләгән, әмма ул авыл халкының ихтыяҗын тулысынча канәгатьләндерә алмады диләр. Җирлек башлыгы сүзләренчә, яңа кибеттә хаклар да кыйммәт түгел, товар сайлау мөмкинлеге дә зур. Монда көнкүреш өчен кирәк булган азык-төлек тә, башка кирәк-яраклар да барысы да бар. Здесь все-таки больше коренных жителей. Безнең җирлектә 370ләп кеше яши. Олы юл аркылы гына бакчачылык ширкәте урнашкан. Анда вакытлыча яшәүчеләр саны да 800дән артып китә. Барысын да исәпләсәк, яңа кибет бер вакытта да сатып алучысыз калмас дип фаразлый алабыз. Чыннан да, кибет ачылган көнне сатып алучылар күп җыелган иде. Кемдер җиләк-җимеш, яшелчә белән кызыксынса, икенчеләре сөт һәм башка товарлар алырга ашыкты. Кайберләре хәтта дуслары, якыннары белән күрешер өчен генә дә килергә мөмкин. Рәшат Шаймарданов сүзләренчә, халык авыл яңалыкларын да шушында белеп кайтып китә. И товар должен быть дешевый. Товар хакы да очсыз булырга тиеш. Сайлау мөмкинлеге дә зур булсын. Иң мөһиме, кибет үзенә тартып торучы үзәк булып торырга тиеш. Кешеләр бер-берсе белән аралаша торган урында булсын. Питрәч районында кулланылучылар берлеге 2018 елда кабат оеша. Хәзергесе элеккесеннән нык аерыла. Монда яңа система, оештыру эшләре дә үзгә. Бүген көндә төп максат тагын да ныграк киңәю. Җитәкчеләр җитештерүне җайга салырга, югары дәрәҗәгә күтәрергә тели. Планда шул да, производство планда төзелеш, җир алдык менә быел. То есть әкрен-әкрен үсәргә, чтобы заготовительный частьларны куярга инде теге этот кожсырье, макулатура, шерсть, чтобы кешедән менә шул нәрсә белән заниматься итәргә. Әлбәттә, әлегә барлык авылларда да яхшы яшәү шартлары югары дәрәҗәгә җитеп бетмәгән әле. Кайбер авылларда кибетләр юк. Алар күчмә сәүдәдән файдаланалар. Атнага 2 тапкыр авылларга автолавка килә. Монда көнкүреш өчен кирәк булган иң мөһим азык-төлек сатыла. Машина атнага 2 генә килсә дә, халык канәгать. Гомумән, Аркатау авылында нигездә өлкән буын яши. Күбесе лаеклы ялда. Яшелчәсен бакчада үзебез үстерәбез диләр. Но зато ассортимент очень хороший. Азык-төлек һәр вакыт яңа, сатучысы бик әйбәт, гел ярдәм итеп тора. Иң яхшы, иң тәмле әйберләр генә бирә. Без моны оештырган һәрбер кешегә рәхмәт әйтәбез. Автолавка килгән көнне авыл уянган төсле була. Һәрберсе тиз генә чиратка баса, үзенә кирәклесен ала. Кешеләр өчен генә түгел, этләргә дә бу көн күңелле бәйрәм. Алар да үзара сөйләшеп, хәл-әхвәлләрен белешеп ала. Мондый автолавкалар халыкны социаль яктан тәэмин итү программасына кергән. Чыгымнарны дәүләт үз өстенә ала. У нас 41 населенный пункт. Бездә 41 торак пункт бар. Көн саен график буенча 4 автолавка чыга. Димәк, алар көненә 7-8 авылына әйләнеп кайта. Товар сайлау мөмкинлеге бар. Кешегә иң кирәкле азык-төлекне йөртәбез. Әгәр инде халыкка нәрсәдер кирәк икән, ул аңа заказ бирә һәм без аны алып киләбез. Әлбәттә, мондый кибетләр авыл халкы өчен бик кирәк. Әле кешенең сәламәтлеген кайгыртучы ФАПлар, матди ихтыяҗларын үти торган кибетләр, мәдәният йортлары булганда авылларның киләчәге өметсез түгел. Аларның яшәешенә ышаныч бар. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгызны экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры аша кабул итәбез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.